флаг күтәрү, гимнерлау, мөһим темага һөйләшү дәресе быелгы уку елында илебезнең барлык мәктәп гимназияларында һәр дүшәмбе тап ошолай башлана. Белүебезчә, мәктәптәрдә флаг күтәрү традицияһен республикабыз башлыгы Ради Хабиров тәкъдим иткәйне. Һәм безнең Фатима Мустафина исемендә 20нче фикала башкорт гимназияһы был юлга бик әүдем кушылды. Был сарала һәр укучы флагты күтәрә аламы? Был сарала мәктәптә әүдем катнашучы укучылар флагты күтәрә ала. Әгизә, һин флаг күтәргәнең бармы? Әлегә юк, икенче атналарда күтәрермен дип өмет итәм. Ысынлап та, флаг күтәрү мөмкинлеге уку алдынгыларына, төрле ярыштар, олимпиадалар, конкурс җиңүчеләренә, гомумән мәктәп тормышында актив катнашучыларга бирелә. Шулай ук бу линейкалы азна буена зур уңышка өлгәшкән укучыларны да тантаналы рәвештә котлап үтәләр. Әгизә, күрүемсә, һин рәхмәт хатын алган, ни өчен алдың? Теге атнала безнең территория рост проекты үтте, шунда катнашып, ошо рәхмәт хатын алдым. Флаг күтәрдек, гимнерланык, артабан инде укучылар мөһим һөйләшү дип аталган класс сәгатьләренә тарала. Унда нимәләр турында һөйләшәләр икән? Әйдә итенче классына инеп тыңлап чыгайык әле. Был дәресләр азна һайын үтә, ягъни барлыгы 34 дәрес үткәрү планлаштырылган. Улар мәктәптә, төбәктә, илдә барган һәр вакыйгалар турында. Мәсәлән, 1 сентябрьдә без белем турында һөйләштек, 12 сентябрьдә рәсәт турында һөйләштек, ә бүген менә тәртип турында һөйләшәбез. Был дәресләр бик кызык үтә, миңа охшай. Яңа уку азнаһына бына ошолай итеп бик шәп старт бирелә һәм укуды ла күтәренке кәйфтә башларга ярдәм итә. Минеңсә, ошондай саралар мәктәптә, гимназияларда бик кәрәк, мөһим, чөнки без яшь буын укучылар илһөяр булып үсәргә, туган илебезне, дәүләт символларыбызны белергә тиешбез. Артур Рамазанов, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өчен.